İsenmisiz, kadirli dostlar. Bugünkü temamız bik kızıklı hem bik faydalı dep ulayım. Aytırga tilegen sözüm künçilik turunda. Yani ikinci sözler bilen aytsak, künləşu, kupsinu. Künləşu tırmışta bik kup ziyan kitire. Күңелең тыныч түгел, шатлана алмыйсың. Һәм шуңа күрә, әгәр кеше көнләшүдән кытылса, ул бөтенләй икенче тормыш белән яшәр иде. Изге китапны карап китсәк, анда берничә урында язылган бу турыда. Менә мәсәлән, Якуб китабы 3-нче бүлек 16-нчы аятларда шундый сүзләр бар. Чөнки көнчелек һәм үз-үзеңне генә ярату булган урында тәртипсезлек тә, һәр төрле явыз эшләр дә була. Менә монда без күрәбез көнчелекнең тормышта нинди зыян китерүен. Шуны әйтәсем килә, көнләшкән кеше үзенең тормышына гына зыян китерми, ул хәтта әйләнә тирәсендәге башка кешеләргә дә зыян китерә. Чөнки бу вакыт төрле бәхәсләр килеп чыгуы бар. Ызгыш талашка хәтле җитәргә мөмкин. Шуңа күрә көнчелек ул бик күп зыян китерә. Менә шундый мәкаль бар. Күршеңә бер сыер теләсәң, үзеңнеке 2 булыр. Кеше гадәттә үз тирәсендәге кешеләрдән көнләшә. Мәсәлән, җырлаучы җырлаучыдан, тракторчы тракторчыдан, спортчы спортчыдан, студент студенттан, төзүче төзүчедән һәм башкалар. Көнләшүдән кытылып буламысың? Мәсәлән, гади укытучы ул самолетта очучыдан көнләшми бит. Әгәр укытучы үз эшен яратып эшләсә, ул башка өлкәдәге кешеләрдән көнләшмәячәк. Димәк, моннан шундый нәтиҗә ясарга була. Кеше башка кешеләрдән көнләшмичә яши ала. Шулай ук гыйбрәтле сүзләр китабында изге язмада 14-нче бүлек 30-нчы аятларда шундый сүзләр бар. Күңел сабырлыгы тәнгә сихәт, ә көнчелек сөякләрне чиритә. Моннан без күрәбез, көнчелек ул сәламәтлеккә дә зыян китергәнен. Димәк, көнчелектән бернинди дә файда юк, зыяннан гайри. Көнче кеше башкалар белән шатланып яши алмый. Аның кәефе булмый, күңелендә тынычлык булмый. Әгәр син чит кешенең уңышларына, аның яхшы тормышына шатлансаң, син рухи яктан үскән, җитлеккән кеше. Шулай изге китап 2-нче урынны карап китик. 1-нче Коринтлыларга 13-нче бүлек 4-нче аят. Монда мәхәббәт турында язылган. Кем мәхәббәттә яши, аңарда көнчелек булмый. Менә укып китәм. Мәхәббәт түземле, шәфкатьле, көнләшми. Безнең бүгенге темабыз. Укыйм. Мактанмый, тәкәбберләнмий, дөрфа түгел, үз файдасын эзләмий, ярсымый, яман эшләрне истә тотмый. Мәхәббәт ялганга сөенми, бәлки хакыйкатькә шатлана. Ул барсына да түзә, бар нәрсәгә дә ышана, һәр нәрсәгә өметләнә һәм сабыр итә.
bu naşar nerseden, yani künçilikten kişi üç kişilen kıtla olmaska da mümkün. Şuna göre bizge Huday Teala'dan yardam sarra kirek. Allah işi almagan bir nersede yok. Allah her nerseni buldura. Eğer de biz künleşüden kıtılsak, bizning turmushimiz bir kupka jingileyecek. Biz üstümüzden zor yükni alıp atkan kibik bulacak. Bütün kişide de künçilik var deyip uylamayım. Eğer indi kimde de bulsa bu naşar eybir var iken, Xudayning merhameti yardımında kıtılırga bulsun o künçilikten. Mene tağın bir urunni okuysim kile. Mınsı Galatiyalarga kitabı 5. bölük. 19. ayetlerden başlap okuyayım. Kişilik tabiatının işleri bilgili. Alar. Sanat kitabında izgi kitap. Fahişlik, pişraklık, azgınlık, pıtka tabını, sihirçilik, düşmanlık, ızgış talaş, hüsütlik, biknik yarsu, tekebbürlük, nizaklar, üzere karşılıklar, künçilik. Bu spisikta bir kup naşar eybirler. Okuyayım. İşkişilik, kıtırınkı işyu meclisleri, hem şularga ıkşagan başkalar. İndi ilik etkenimşe, sizni yanadan kisetem. Bulay işlevşiler Allah'ı patşalığına iyi bulmazlar. Diveyte izgi kitap. Hem mene bizde nerseler bulga tiyişsin. Şunsızın okup gitem. İzgi ruh ise mehabbet, şatlık, iminlik, sabırlık, iyilik, yaxşılık, ışanış, basınkılık, üz-üzünü tutabilüne tudura. Mındilarga karşı bir nindi kanun yok. Emesik gaysenlikler kişilik tabiatlerin derdi hem tilekleri bilen birge hoşka kodakladılar. Ruh bilen yaşayız iken, ruh boyunca iş iterge de tiyişbiz. Bir-birimizni yarsıtıp, bir-birimizden künleşip, dan siyuşi bulmayık. Yani izgi kitap bir nişe urunda, hatta köp urunlarda eytip gite, künleşuning naşar ikenligin, hem Huday Teala bizge kuşa künleşuden arınırga. Ahırda şunu aytesim kile, her birimizge de şatlıkta, kuvanışta, tınış көңіл bilen yaşarga bulsun. Allah her birimizge de yardım etsin. Fatihalim her birimizni. Amin.